Тамашачы Равил Шәрәфиевне артист буларак белә, ә гади тормышта ул нинди шәхес икән? Бик акыллы кеше, бик укымышлы, аның юморы да ул түбән юмор түгел, аның теле бик бай инде. Һәм әлбәттә, теге юк әйбердән дәген кызык чыгара торган, менә бер-ике әйбер генә әйтәм. Берсендә Мәскәүдә гастрольдә ашап утыра. Инде теге үзебезнең гадәт буенча әйтәм, Равил абый тәмле булсын дип әйткән идем. Син аны миңа әйтмә. Пешерүчеләргә кереп әйтте. Менә тоже юк әйбердән дә чыгара ул. Олег Фазылҗанов исә Равил абый якташы булганга аеруча да якын иттем ди. Менә соңгы вакытларда инде үзегез белеп торасыз, Равил абый сирәк килә театрга, ул килгәндә инде коридорда бәйрәм. Бәйрәм Равил абыйның гәүдәсен күрүгә инде күңел күтәрелә, кәеф күтәрелеп китә. Якташ ни хәлләре дип ишектән шулай хәлне сорамыйча китми ул. Ничек хәзер инде син генә калып барасың театрда, безнең якташлар балык бистәсеннән бездә кернәп кенә китеп барабыз. Шулай шаян көлке белән генә узып китә. Илдус Габдрахманов исә Равил абый белән бер уку йортын тамамлавы белән бик горурлануын белдерде. Шул кадәр талантлы артист, аның кебек шәхесләр бик аз. Ул менә сиңа Евгения Онегинны башыннан ахырына кадәр яттан белә. Шуның ул бик укымышлы, бик акыллы, ул туры сүзле, кайвакыт ул бик шәпәптә әйтеп куярга мөмкин. Аның әҗәле дә бик шуңа бик обаятельный әҗәл һәм андый әҗәл алып китсә, бер дә жәл түгел кебек. Яшь буын Равил аганың җатына зур хөрмәт белән карый. Мин әле быел гына шушы театрның труппасына кабул ителдем. Һәм инде Аллага шөкер, шушы сезонны Зәңгәршәл спектакле белән ачып җибәрдек. Һәм Равил абый Шәрәфиев кебек зур дәрәҗәле артистлар белән без горурланабыз. Аның кебек бөек шәхесләр белән бер сәхнәдә уйнавыбызга без инде бик шат. Нинди генә тискәре рольне уйнаса да артистның сөйкемлелеге калырга тиеш ди Равил абый. Күрәмсең, аның рольләре шул дәрәҗәдә сөйкемле булган ки, хәтта әҗәл ролендә дә халык аны үлеп яратты. Менә бит Равил абый, сезне хезмәттә